Белүебезчә, 23 февраль Ватанды һаклаучылар көне. Ул инде безнең атайбызларның, олатайларның һәм малайларның байрамы. Һез уларга бүләк эшләнегезме? Юкмы? Улай булһа, әйдәгез минең менән эшләйек. Без инде һезнең менән бүген ябай гына, әмма бик матур открытка эшләячәкбез. Уныга безгә А4 кагыз кирәк булачак һәм фломастердар. Иң беренче без кагызды алабыз да һәм мин күргәткән хәлк бөгәбез. Һәм безнең ошо якта 2 см калырга тиеш. Артабан безгә ошолай итеп бүгәргә кирәк булачак. Һәм бездек ошолай килеп сыгырга тиеш. Һәм ошолай килеп сыккас, безгә бүләк кумтаһын бында эшләргә кирәк. Безгә уга линейка һәм каләм кирәк булачак. Эшләйбез. Ошолай килеп сыккас, өстенә бантика төшерергә мөмкин. Бана минең нисек килеп сыкты. Һәм артабан был бүләк кумтаһын без буярга тиешбез. Мин инде яшел төстәрен хайланым. Без инде был кумтаны военный форма һәмак буяйбыз. Бана нисек минеке килеп сыкты. Мин бантикла матур төскә буяным. Был инде ошолай итеп асарга тиеш. Һәм бында төрле теләктәр язарга була, әмма мин 23 февраль дип язам һәм йондыз төшерәм. Бана минеке нисек килеп сыкты. Бына инде төрлесе матурларга була. Бана инде ябай, әмма бик матур открытка бездән килеп сыкты. Ул инде ябыла һәм асыла. Достар, һез дә уны үзегезнең атайларыгызга һәм олатайларга бүләк итегез. Улар бик шатланыр дип уйлыйм. Сулпан Янтурина, Руслан Бикбаев, Тау-Тау хәбәре өчен.